Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Көнебезне ихлас ниятләрдән, матур уй-фикерләрдән, изге эш гамәлләрдән башлыйк. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме 21 апрель иртәсендә һәр барчагызга уңышлы, бәрәкәтле эш көне телибез. Сизәсезме, һәр сезнең үз тәме бар. Мин сезне бөтен күзәнәкләрем белән туям, күрәм, хәттәки төсләрегез вә исләрегезне айыра башладым шикелле дип яза Сүзләр көче турында Лена Шагыйрҗан. Безнең бүгенге кунагыбыз һәр сүзне бизәкләп, аңа үзенчә бер кыйммәт өстәп яңгырата. Ул зыялы, затлы, зәвыклы Татарстанның халык артисты, атказанган сәнгать эшлеклесе Луара Шакирҗан. Луара апа, исәнмесез? Хәерле матур көн. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, аларга да сәлам. Менә бүген көн бераз булытлап тора, ә сез безнең студиябызга килеп кергәч, нәкъ кояш чыккандай булды. Бик зур рәхмәт. Луара ханым, менә безнең телекраннарда утыручы тамашачыларыбыз сезне 23 апрель көнне Камал театр сәхнәсендә юбилей кичәгездә күрә алачак. Шулай бит? Әйе, шулай дөрес. Бүгенге килүем дә шул уңайдан чакырдыгыз, рәхмәт. Безнең узган елда бик күп иде юбилейлар. Алар менә пандемия аркасында быелга күчтеләр һәм һаман юбилей ролендә йөрибез. Алар бик күп. Инде мин уйлаган идем, бәлки көзгә калдырып ниндидер зур гына шигъри кичә эшләргә дә мөмкинлек бар иде. Әмма безнең театрыбыз ремонтка ябылырга тиеш. Шуңа күрә бу сезонда уздырабыз. Спектакль алдыннан ярты сәгатьләп котлаулар булачак инде. Менә шундый, шуңа күрә мин тамашачыларыбызны чакырам, килегез. Спектакль бию пәрие, бик күңелле, яшәргә дәрт өсти торган спектакль. Мин үзем дә биюче булырга хыялланган кичкенәдән. Әмма хореография училищесы булмагач, инде театрга киттек. Шуңа күрә мин бу спектакльне сайладым да үземнең юбилей көненә. Гомер бәйрәмегезне менә шундый яраткан театрыгыз, әле бик рәхмәт. Яраткан театрыгызда һәм инде иң кадерле кешеләрегез белән бәйрәм итү ул иң олы бәхетләрнең берседер. Шулай бит? Дөрес. Әле шушы яшьтә һаман да кирәкле булып, каядыр тәҗрибәңне биреп яшәү һәм мин театр ул минем икенче йортым. Анда гомернең күбрәк вакыты узгандыр. Шуңа күрә җитәкчеләребез безнең рәхмәт театр, рәхмәт һәр кемнең бәйрәмен, гомер бәйрәмен, юбилейн шулай матурлап уздырабыз. Ул бик күңелле күренеш, шуңа күрә чынлап та бу бәхеткә саналырга тиеш һәм шулай. Луара апа, менә һәркем сәнгать юлын, театрны сайлаган һәркем яшь чакта мин артист булачакмын дип хыяллана һәм инде үзеннән соң кабатланмас рольләр калдырырга омтыла. Ә сез тагын да мактаулы хезмәтне сайлагансыз, чөнки бер гасырдан артык тарихы булган милли театрыбызның үткәнен һәм бүгенгесен барлыйсыз. Һәм яңа калса, бу очракта инде сезнең Ленинград театр, музыка, кинематография институтында укуыгыз да сәбәпче булгандыр менә шушы мәхәббәт барлыкка килүгә. Театрга мәхәббәт һәм гомумән театрның тарихына, артистларга мәхәббәт ул беләсез безнең гаиләдә һәр хәлдә кечкенәдән булды. Апам да бит инде иҗат итә торган сәнгать кеше, әти-әнием дә шулай иде. Гел мәктәптә, сәхнәдә, бийлектә җырладык та, сөйләдек тә, мандолина уйнау дисең, акробатик номерлар, кыскасы мәктәп еллары шулай сәхнәдә үрлеп барды һәм ничектер хыял гына булып йөргән теләк. Мин укып бетергән елны театр училищесына кабул итү бар иде. Марсель Сәлимҗанов, Рәфкать Бикчәнтәев, Шамул мин шулар курсына укырга керү бәхетенә ирештем, укыдым. Аннан соң әле мине Ленинградка кадәр мине филармонияга чакырдылар. Анда әдәби театр булырга тиеш иде. Мин Зифа Басырова кебек танылган җырчы белән азрак гастрольдә йөрдем дә Ленинградта укуымны дәвам иттем. Ленинградтагы чор үзе бер güzel, ямле чор һаманда искә төшә. Бу бит инде мәдәният үзәге. Әйе, аны сөйләп бетерә торган түгел. Эрмитажларның үзендә дәресләребез була иде. Һәм инде мин кайткач әле рольләрдә уйнадым. Исламияләр белән, Наил Шәйхетдиновлар, алар белән партнерлар булып, каядыр 6 ел мин рольләрдә дә уйнадым. Ниндидер яшьләр смотрында җиңүче дә идем, бик актив комсомол эшләре алып барып. Аннан соң мине министрлыкка чакырып алдылар. Бер чор татарча белүче кирәк иде.
Аннан мине Марсель Абысалимжанов театрга чакырды. Минем музейда сөйләүчеләр кирәк. Утырма монда чиновник булып дип. Менә шулай итеп инде хәзер бик күп еллар узып китте мин театрда. Әмма театрдагы музей шул башкачарак. Монда безнең гел чаралар, гел шулай очрашулар да була, экскурсия дисеңме, күргәзмә дисеңме. Мин үземдә булган ниндидер сәләтләрнең барысында каядыр куллана алам шушында. Бу миңа бит артистлар да, үлгән артистлар да төшермәгә керәләр. Гел менә шулай мин алар белән элемтәдәдер, мин алардан калган зур тарихны чын күңелемнән яратып, ихлас саклыйм. Менә шул. Лора апасының тагын бер бәяләп бетергесез хезмәтегез турында да сөйләшәсе килә. 90нчы елларда тимер пәрдә ачылуга сез Финляндия империалистик иленә сәяхәт кыласыз. Һәм инде анда яшәүче татарлар белән беренче тапкыр дип әйтергә, бу тарихта беренче тапкыр була. Һәм бердән-бер булып калды. Бердән-бер булып калды. Әйе, сез анда мәдәни чаралар оештырасыз һәм инде 4 театр куюга, 4 спектакль куюга ирешәсез, әйеме? Менә бу хатирәләр алар һәр вакыт сезнең беләндер. Һәм инде йөрәгегезнең иң түрендә сакланадыр. Безнең белән дә уртаклашып китегез әле. Әйе, вакыт булса бер истәлекләр китабы язарлык ул турыда, чынлап та бездә 90нчы елларда менә шул теге тимер пәрдәләр ачылгач, алар безгә килделәр, мине чакырдылар. Чөнки татарча әйбәт сөйләшәсез дип андан инде концерт булган иде. Башкаларның ярты сүзе русча дип. Шуңа күрә мин туган телемә һаман рәхмәт укыйм. Анда барып, алар белән, яшьләр белән мин театр тарихы белән дә аларны таныштырдым. Аннан соң шулай беренче театрында куйдык. Алар мине шул 4-5 ел рәттән чакырдылар гел. Спектакльләр куеп, мин дә үзем өчен бик яңа бер кызыклы дөнья ачтым. Һәм алар да бик рәхмәтле булып калдылар. Менә инде беләсезме, 30 ел без һаман да аралашабыз. Әйтерсең әле берничә ел гына узган. Хәзер инде теге WhatsApp-лар да бик ярдәм итә. Бер-беребезнең хәлен белеп, әле мине кытладылар да. Алында нәрсә дип әйтергә? Анда беләсезме, милли хис аларда. Бездәгедән чагыштырганда ул вакытта бигрәк тә көчле иде. Мин шуңа сыклана идем. Барысы да татарча сөйләшә, өйрәнәселәре килә. Һәм менә минем гомергә истә калды ул аларның бер сүзе. Беренче театрда Хәмзә байның сүккән сүзләре күп анда теге аңгыралар, җибегәндәр нәрсәләр. Алар ул сүзләрне белмиләр. Нәрсәне аңлата ул? Мин аңлатам инде шулай тупас сүзләр. Ә мин аның белән халкыма нәрсә бирәм? Әйтмик без аны. Һәм аларның бик авыр ишетелә торган сүзе җәһәннәм. Җәһәннәм дип кенә сүгем, моны Хәмзә байны уйнаучы инде шактый урта яшьләрдәге шундый Фәйзал әйткән иде мәрхүм. Һәм менә шулай итеп алар чынлап торып милләтне кайгыртып яши беләләр. Димәк, бабалары да аларга мондай сүзләрне өйрәтмәгәннәр. Нижгар ягыннан килгән шушы эшмәкәрләр. Һәм аннан соңында бездә бик кызык булып бара иде инде Батулланың туйлар узгачында куйдым мин бер авылдан бер агай килеп, шулай яртына куеп, бер артист дустына инде әйдә, уважать итсәң мине, аракы ул сәхнәне бөтенләй төшереп калдырдык. Аракы юк, шампан да ярамый, хәтта кымыз дип эшләделәр аны, кымыз дип куйдык. Нәрсәгә мин аны әйтергә тиеш халкыма. Менә беләсезме? Мин үземдә дә нәкъ шушындый хисләр, мин дә сәхнәдән дә, бөтен җирдән, трибунадан камил сүз булсын, матур эшләр булсын, һәм сәнгатьнең аның ниндидер мәгънәсе дә шул каядыр яктылыкка, нурга, ниндидер уңай хисләр белән яшәргә өмет тудырырга тиеш. Пессимистик булып беткән әсәрләрне бик кабул итә алмыйм. Ә менә шул чорда режиссер булып китәргә теләк булмадымы сезнең? Юк, инде ул вакытларда мин урта яшьләрдәге кеше. Без бит авыл балалары режиссер дигән һөнәр барлыгын да белмичә килдек, әйме? Сәхнә, артист булу. Мин яши сизәм, ул миндә анда мөмкинлек булган, чөнки менә кичәләр алып барам, сценарийларын язам, үзем каядыр туры килә, хәтта сәхнә бизәлешләрендә, менә кеше сәхнәләрдә бигрәк тә без искә алу кичәләр уздырабыз. Режиссерлык та шунда күренеп китә, миндә ул нәрсә бар икәнлеген сиздем, беләм, ләкин юк, мин үз урынымда үземне яхшы хис итәм. Аның каравы, сез театр тормышындагы һәр вакыйганы теркәп барасыз, әйеме? Һәм инде театр музеен җитәклисез. Язма, шулай. Барсы да алдагы көннәргә калсын дип кирәк булыр дип, чөнки инде бик танылган сүзләр, кичәгесен, тарихын белмәсә, милләт
буларак та аның киләчәге юк дип тырышабыз. Менә без хәзер яңа музей булдыру өстендә эшлибез. Ул Камал театрының кашындагы Шәрек клубы, сәяр труппасы уйнаган кечкенә генә тарихи йорт. Шунда бик бүгенге заман бизәлешләре белән безнең булырга тиеш, яшьләрне дә кызыксындыра торган шундый бер музей. Гомумән эшләр күп, киң кырлы, кайсына өлгерергә менә вакыт кына бирсен Аллаһ Тәгалә әле эшләр Амин, күп. амин. Менә киләчәк буынга калачаклар барысы дип сүз башладык без һәм инде шунысын әйтергә кирәк, Лара апа, сез бит һәр вакыт яшьләр белән бер дулкында. Менә бик күп төрле безнең иҗат бәйгеләре уза һәм сез анда жюри әгъзасы булып, аларның инде шушы сөйләм телен бәялисез. Менә сезнең белән безнең тәүге очрашуыбыз да бит нәкъ менә шундый бер бәйгеләрнең берсендә булды. Идел яшьләр үзәге оештырган Дулкыннар бәйгесе иде бу. Һәм инде сез миңа ул вакытта шундый югары бәя бирдегез. Бик рәхмәт сезгә моның өчен. Хәзер дә бирәм. Һәм инде һәр вакытта менә сез безнең инде тапшыруларыбызны карап барасыз һәм инде сөйләм хаталары киткән очракта үзегезнең фикерләрегезне җиткерәсез. Моның өчен дә аерым рәхмәт сезгә. Сез Айрат Арсланов, Камал Саттаровларның сөйләм телен, әдәби сөйләм телен тыңлап үскән бәхетле буын бит. Һәм инде үзегез дә яшьләргә сәхнә телен өйрәтәсез. Минем бар шәкертләрем, укучыларым, даими рәвештә мин ул эш белән шөгыльләнергә мөмкинлегем юк. Әмма алай да минем Казан театр училищесында да, консерватория, музыка училищесында да укытып алган шәкертләрем бар. Алар арасында хәтта Филус Кахиров та бар. Инде күбесе аның халык артистларына да әйләнде. Аннан үзебезнең яшьләр менә бүген инде безнең Зәңгәршәлдә яңа Мәйсәрә, әле ул укый, хәзер Мәдәният институтында, бик матур тавышлы җырчы Рәйханәе музыка көллиятендә, аңа мин дә шулай сабаклар бирдем. Кыскасы, алар белән һаман да аралашабыз. Ул студентлар миңа ниндидер ярдәм сорап киләләрме, мин һәр вакыт булдыра алганымны тырышам аларга. Мин камиллекне яратам һәр нәрсәдә. Һәм хәзер безнең менә бераз русча аһәң белән сөйләүләр, рус кагыйдәләре кирип китә, хәрефләргә, авазларга, сүзләргә. Татарча мәктәп җитми. Шуңа күрә очраткан вакытта мин инде әйтәм, инде җырчыларга да синахар өчен мәхәббәт дип дөрес итеп кенә җырлагыз, мәхәббәт тә түгел, мәхәббәт тә түгел дип менә шундый ниләр ачуланмагыз. Мин бу тәнкыйть түгел, бу төзәтү, бу телең өчен борчылу дигән сүз, камиллеккә омтылу. Шуңа күрә сез рәхмәт кенә әйтегез дип һәм алар шулай кабул итәләр дә. Менә шулай эшләр бара. Көрәшәбез, татар өчен тартышамын мин дә дип Лена апаның бер шигыре бар. Мин һәм шуның өчен газиз милләтемнең күтәрәсем килә дәрәҗәсен күзе төшкән һәр кем сыклансын дип саф тотасым килә тәрәзәсен дип менә шундый матур юллар. Һәм чынлап та мин кая гына барсам да, нишләсәм дә, үземнең генә түгел, башкаларның да татарның дәрәҗәсен, милләт дәрәҗәсен төшермәсеннәр, күтәрсеннәр дигән теләк белән шундый кыйбла белән яшим. Лара апа, менә сез һәрбер сүзнең шулкадәр кадерен белеп әйтәсез, әйеме? Һәм инде миңа калса сез тормышыгызның да менә һәрбер мизгелен шулкадәр кадерләп яшисез. Шушы урында сезнең тормыш фәлсәфәгезне ишетәсе килә. Беләсеңме, узак сөйләргә мөмкин бу турыда, бу бик фәлсәфи һәм һәр кем үзенә дә бирергә тиешле сорау. Мин моңа бер генә җавап әйтә алам. Иман белән яшәргә кирәк. Иман бик матур сүз, русчага аның тәрҗемәсе дә бик юк. Шул иманга безнең татар төрки телдә бөтен нәрсә керә. Үзеңнең тотышың да, кешеләргә булган мөнәсәбәтең, тормышка, киләчәк турында уйлау, тарих турында. Гомумән, моны аңлатып торасы юк, моны аңлыйбыз бит инде без. Менә шулай иман. Кеше бит асылда үзгәрми, нинди итеп яралган ул, ниндирәк тәрбия алган, шул бара. Шуңа күрә мин үземдә ниндидер үзгәрешләр булгандыр. Мин кыйбламны үзгәрттем, булай, хәзер мин үлим дип әйтә алмыйм. Һаман да шул теге кызыксыну алмасын, камиллеккә әйтәм бит тагын бер тапкыр, омтылу булсын, дөнья белән кызыксыну, битарафлык булмасын, һәм бер кемгә дә ниндидер мөмкин кадәр ярдәм итәргә кирәк, һәм начарлык эшләмәскә кирәк.
Татарда көнләшү бар. Көнләшмәскә кирәк, без үзебез милләт дип сөйлибез, ә кайчандыр кемнеңдер ниндидер күтәреп җибәрәсе урында күрмәмешкә салынырга мөмкиннәр. Шуңа күрә алай булмасын. Без гомуми менә бердәмлектә дигән бик матур сүзне коры гына кабатламаска кирәк. Әгәр дә син ярдәм итә аласың икән, шушы эш белән, шушы сүз белән, шушы адым белән үзебезнең халыкны, милләтне бераз күтәрергә ярдәм итә аласың икән, син ул кешегә аяк чалма. Син аны күрсәтергә тырыш. Менә мин шулай яшим, үзем һәм башкаларга да шуны теләр идем. Лора апа, бик матур сүзләр, бик матур фикерләр. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә без барлык тамашачыларыбызны сезнең юбилей кичәгезгә чакырып калабыз. Бу инде кичә дип әйтү зуррак та, монда вакыт шундый аз, мине котларга теләүчеләр менән санап киттек бит, эш бергә хезмәттәшлек иткән оешмалар кемнәрдер бик күп. Аларның барсына да сүз дә биреп булмый, үпкәләмәсеннәр. Әмма булган кадәрисе шулай булыр инде. Ләкин барысы да сезне хөрмәт итеп киләр. Шулай бит? Бик зур рәхмәт әйе. Сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле тамашачылар, без алдагы минутларда Instagram сәхифәсендәге иң кызыклы видео язмаларны карап бетәрбез. Сезне йылдызлы Instagram сәламли. Апрель айы Тукай айы. Аңа багышлап, нәни дусларыбыздан алып танылган актерларга кадәр мәдхия җырлыйлар. Әлеге күркәмешләрне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та үз аккаунтына урнаштырган. Этот лес благоуханный, шире моря, выше туч, словно войско Чингисхана, многошумен и могуч. И тугантен, и матуртен, энке-менке, үнтеле, дөньяда күрмәстә белдем, ши тугантен акылы. Табигать уяна, тирә-юн яшәрә, әле һава торышына туры китереп киенү ысулларының да яңадан яңалары барлыкка килеп тора. Кышларны җылы яктан каршы ала, Гөлназ Шәйхи белән Салават Фәтхетдинов үз бакчаларында эшкә керешкәннәр. Казлар кайта, казлар, карагыз. Ой, җанашларым, кайталар туган якка. Бүген алла берсә җыштырып бетереп куячакмын. Менә ирисләрем чыгып килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә җәмәгать утыртабыз, матурлыйбыз бакчаны. Осталык бакча эшендә генә түгел, ә башка өлкәләрдә дә бик кирәк. Мәсәлән, чәчкә прическа ясауда. Әлбәттә инде останың тырышлыгы сокландыра. Сезнең белән мин Алия Саубулашам, Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Тапшыруыбызны Фәнис ага Яруллинның канатлы сүзләре белән тәмамлыйбыз. Матур итеп сөйләшә белгән кеше матур итеп уйлый белә. Матур итеп уйлый белгән кеше матур уйларга омтыла. Көнегез матур уйлар белән башлансын. Ә бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.